Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 5 июль, шәршәмбе. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шул уңайдан сезнең игътибарга "Уйнагыз гармуннар" дип исемләнгән өр-яңа тапшыруны карарга тәкъдим итәбез. Узган атнада без сезнең белән Актаныш районына сәяхәткә кузгалган идек. Бүген дә әлеге гүзәл районның гаҗәеп гармунчылары белән танышуыбызны дәвам итәрбез. Sen misiniz? Sen neredesin? Hoş geldin. Qonaqlarыбыз kelib жетті. Xayrli kun, rahim etіңіз. Көңілібіз кең, yüzібіз яқты, түрібізге әйдә үтігіз. Рүстәм абый һәр яклап та сәләтле, оста кеше. Гармунын сыздырып уйнаса, шаклар ката бар кеше. Әйдәгез қонақлар, китенсініп тұрмағыз, йортыбызга узыгыз, қонақ булып чыгыз. Әйдәгез бірден өзіңіз. О, Рүстәм бай. Алла, bu әлі сенің коллекцияң bu. Менің байлығымда бұл, менің гармундар, менің юанышларым барысы да. Нәрсе генә юк монда? Тальян, хромка, вараксинда бар. Вараксинда бар. Барысында да уйнайсың. Орайда бар. Барысында да уйнайсың. Барысында да уйнарга тырышам, барысында да уйнайм. Рүстәм абый, кыскача тарихын сөйлә әле. Кайдан таптың син буларны? Кайдан жидың син буларны? Булар әле минем әле ярты сана бу гармуннар. Иң әйбәтләрен дигәннәрне алып кайтты минем буларның. Мансан итальяндар бит инде алар хәзер бик ясалмыйлар инде, кулдан алдым инде. Менә бу заказной шаган бу. Бу заказной гармун бу минем. Каян заказ иттең? Менә Казанда ясап бирделәр. Заказный гармун мин җырлаганда шушы гармун белән җырларга тырышам инде. Рүстәм абый, бу нинди соң бу? Бу безнең 2021 елда икенче төбәгара гармунчылар җыены булды, фестиваль дип әйтгәндә. Анда гармунчылар, күп гармунчылар катнашты, баянчылар. Мин шуның бер номинациясендә гармунчылар ярышында дип әйтик, шунда мин беренче урынны алдым инде. Бу Актаныш гармуннары. Актаныш гармуннары. Менә шул сөлге инде шунда бирделәр. Шул. Рүстәм абый, менә мин килгәндә сезнең йорт янында балалар тора иделәр. Менә алар шул гармуннарга тартылалардыр инде, әйме? Тартылалар. Менә мин бәләкәй булса, менә хар миңа бер 7-8 яшь булса, мин монда яшәр идем менә. Керәләр, тартылалар, кызыксыналар, карыйлар гармуннарны. Бар, андый балалар. Бар, әйме? Бар. Булай Алар сокландыра безне, сөендерә. Менә монда сезнең авылда күпме гармунчылар хәзер? Менә уйныйлармы? Бар уйнаучылар, бар гармунчылар. Кич белән менә тегендә урамга чыгып гармунны ишетеп буламы? Була, ишетергә була. Мин үзем дә чыгам, яшьләрдә чыга гармун моңнары яңадан авылларга кайта. Әлхәмдүлилләх.
Maltap kıra yerim eken, konaklar var eken Rüstem abi sinde. Sen misin? Oh, Nail kaller. Kaller, kozanlar, kelgenlerge. Sen misin, sen misin Yıldız? Şimdi karalı, konaklar bile oturasın. Öyle kızıkları. Ne? Nail Kagras kişisine doğru kilgensiz Rüstem abi indi ol garmanlar. Ol bula biçimde kişiler evitteki. Kimdir maşina içine koyla, kimdir traktör içine koyla. Anda yine varsa da var. Anda yine garmanlar içine indi. Garmanlar içine bana kurup durasız adam garmanları. Anam varsında da oynay, öyle olan koraylarında da oynay. Varsında birge kuşa indi. Rüstem abi indi bizden bana etik bitkendir belki bizi sileştiniz mi? Sileştik, hayır. Bu indi katlanış garmanlarının indi de katlansa başka festivallerge de yürüyor. Yakşıyla bana şurayı koytup garman böyle oranlarda da yürüyor. Şurayı bitir Rüstem abi. Yürüyoruz. Yani bana sebep uzun bana şurayı kurşilerini alıp yertip gidip sonra oramda tıkı baştan bu başka nasıl ötüp yürüyor. Siz ne diyiciler taşladınız? Biz oynağız garmonlar diyen topsurun düşüremiz. Ne kere Rüstem abi jarlagandır bu diyor. Jarladı. Hele Saraskin neydi? Taryanda oynadın mı? Yani yok hali görmedi galiba. Leyla Taryanda da Ülüs abi, sen kilge şimdi uzunda da var, birge moştu oynayız. Haydi. birge, hele şöyle oynuyoruz mu? Gerek bolsa iş öyle oynayız. Biraz Rüstem abi. Tanali story kili. Hemen. Qora garmın. Qora. Haydi. Шынарта кадерле дуслар, Актаныш районы ул шул кадәр талантларга бай. Менә хәзерге минутларда без сезнең белән Югары Бугады авылы җирлегендә һәм минем янәшәмдә искиткеч талантлы кеше. Беләсезме, ул күп кырлы шәхес. Ул үзе машина йөртүче булып эшли, ләкин аңа да карамастан ул күңеле белән җыр моңа гашыйк кеше. Рәшит абый Хакимҗанов. Бик шатмын сезнең белән танышуыма. Рәшит абый, сөйләп китегез әле. Гомумән менә музыкага мәхәббәт сездә ничек уянды? Музыка менің мәхәббәт, ол нәселдән килгән мәхәббәт. Менің әтием дә бик көчле гармончы. Аны авылда, районнарда белмәгән кеше бик булмагандыр. Белмәгән кеше юк икән. Ул бик оста гармончы. Миңа да шул әтидән килгән нәселдер димен инде мин. Шулай. Менә сез әйтеп киттегез, сез әле безнең шушы авыл җирлегенең гимнында язган кеше икән бит, әйеме? Бу минем өчен шул кадәр кызык булды. Ничек туды бу җыр? Бу җырны авыл көненә туры килде бу. Авыл көн иске Бугазда авыл көне үткәрәбез диделәр дә. Иске Бугазданың җыры барлыкка килде. Хәзер Карат авылына да җыр яздылар диделәр. Мин уйлап торам да, нишләп безнең шулай матур, гүзәл, табигатьле авылыбыз мәйтәм, нишләп безнең җырсыз булырга тиеш ул мәйтәм. Бик дөрес әйткәнсез. Мин моны бер атна тирәсендә яздым мин моны. Бик нык уйлай, һәрбер ниһә соңыннан язып бетергәч, менә клуб мөдирен чакырып, иң беренче аңа тыңлаттым, әйтәм, Илсияр ханым, әйтәм, бу авылга туры киләм, сиңа ошоймы, әйтәм, халык ничек кабул итәр моны дидем. Ул прямо артына җыгылып китте сарады. Киткән. Шул кадәр матур язгансың ди Рәшитти. Безнең дә иштәсебез килә. Әйтегез, бәлки уйнап китәрсез безгә. Ну, яра. Әйтегез, әйе. Актанышның иң матур җирендә урнашкан авылым Бирәкнәй. Аның урманнары, иген басулары, аккан сулларында көмештәй. Аның урманнары, иген басулары, аккан сулларында көмештәй. Кайтам авылым сине бер күрергә, үлгәләнеп шашып яратып, синең кочагыңа бер сыйынып, яшьлегемне кайтам сагынып. Кайтам авылым сиңа бер
kuşağına bir sığınıp, yaşlığımda koydum sağınıp. Senin kuşağına bir sığınıp, yaşlığımda koydum sağınıp. Bir neyim koydum sağınıp. Aferin. Яшьлегемне сагынып кайтам дип әйттегез. Рәшит әфәнди, яшьлек сагындырамы? Сағындырамын. Қазір мен де 52 yaşta бітін. Мен исән шақта болда мұң болашақ, Алла берсе. Қарағыз, искиткіш сіздер бет бұл. Міне Рәшит абай, сіз жылапта үміт ұяттыңыз. Бүтін бейрамлар, бүтін нелер, Алла берсе, бүтін сәр менің аша өтейін. Сіздің істе, әйе. Міне мұндай кішілеріміз болғанда, мұндай абайларымыз болғанда, Алла берсе, гармон мұңы яшешек, уйнағыз гармоннар. Hürmetli tamaşaçılar, benim yanışımda 81 yaşını tuturgan Tыңламас ауылы Шибер, матур kızı Фәйрүзә апа Имамгалиева. Фәйрүзә апа, ничек хәлләр? Аллаға шөкер. Аллаға шөкер деймен инде. Менә сезнең белән шушы төшерүгә килгәч, бигрәк шөкер, Аллаға шөкер. Рәхмәт ясын сезгә, исән сагышларга ясын. Үзегезгә бик зур рәхмәт, Фәйрүзә апа. Менә шушы сорау. Менә бу гармонның нинди тарих, ничек соң ул сезгә эләкте бу гармон? Кайдан алдыгыз син? Каян алдыгыз сез бу гармонны? Минем әткәем гармончы. Ул дөрес, бу Саратский, әткәйнеке Бараксиния, 5 планкалы. Әткәй шалкайын ятадыр иде, күкрәгенә куеп шул Бараксинне уйнайдыр. Эй, кызыгып карап торадыр. Шуннан мин дә әткәй кебек ятып, аякларымны шаршайтып, гармонны күкрәккә куеп, уйнарга өйрәнгәнмен. 7 яшьләр булгандыр инде. Шулай дип ул вакытта гел шул әткәйнең Бараксинен уйнадым. 50 яшьтә минем бабаем магазинга товар алып кайткан. Шунда 2 гармон булган. Берсе шушы. Минем туган көнемә бабаем бүләк итте. Хаман яшь бу гармон. Ничә яшь инде хәзер бу гармонга? 81 булгачтан 31 яшь инде. 31 яшь бу гармонга. Гармон моңа кайда ишелсә дә күңелгә нык рәхәт ул. Дәрт өстәй. Җанга рәхәт була. Шуның өчен авылларыбызда да әлхәмдүлилләһ шөкер гармончылар юк түгел. Бар, уйнайлар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Менә гармон моңнары бетмәсен. Балалар уйнасыннар. Хәзер әле телевизорлардан карайбыз. Балалар рәхәтләнеп ансамбль уйнап утыралар менә. Нык шатланып торабыз инде шуңа. Шуңа гармон моңнары бетмәсен. Яшәсен гармон. Уйнагыз гармоннар. Уйнагыз гармоннар. Менә сезнең уйнагыз гармоннарыгыз да яшәсен. Марат абый, гармончының урыны гел түрдә булган инде. Әйдәгез әле, менә монда уртагарак басыгыз әле. Барысы да күрсеннәр сезне. Ну, Марат абый,
хатын-кызлар ярата инде үзегезне. Менә әле эшләгәндә дә безнең Марат дип кенә торалар. Безнең Маратка 70 төрле һөнәр дә аз. Ул балта остасы, ул алдынгы механизаторда, ул оста авылыбызның гармунчысы дип тә әйтәләр. Менә шул кадәр шаккатып тыңлап утырдым һәм чынлап та сезнең белән якыннан танышасым килде. Мен инде Күҗәккә җирлегенә кергән Одай авылы. Одай авылыннан Марат Мулаянов булам. Гармунга инде кечкенәдән бәлки чактан ук Кубан гармун алып бергәннәр. Шуннан уйнап киттек инде 10 яшьләр тирәсендә. Аннан соң инде мәктәптә укыганда тәнәфес сайын уйнаталар, битәләр кызларны. Менә бергә укыган кызлар утырамыз. Сезнең сәсләре? Хәзерге вакытта шәһәр хуҗалыгында эшлим мин. Алмаз Халдинник оешмасы бол. Да механизатор булып эшлим. Гармунчының урыны гел түрдә инде аның, әйме? Шул менә укыган вакытта әйтеп торам, бит тәнәфесләрдә, озын тәнәфесләрдә башланган инде ул түрдә утыру. Аннан соң инде Хәзер дә сез түрдә утырасыз. Үсеп җитә башлагач туйларга чакыра башладылар инде туганнар, диләр. Туйларда йөрдем байтак кына. Менә беләсезме, менә миңа тагын шунысы гаҗәпләндерде әле, әйме? Сез үзегез шундый зур тракторда эшлисез, әйме? Кабинагызда гармун. Ул гел шулай сезнең белән бергәме? Алып чыгыштырам инде мин аны. Чәчү вакытларында, чәчүгә туктагандарында уйнап алабыз. Егетләр шулай көтергә ял итү, әйме? Ял итү. Ял итү тынычландыра буны ял итәргә. Чынлап та эштә булсынмы, ялда булсынмы, әйме? Авыл кешесенең юанышы гармун. Менә бу гармун моңы, менә мондагы шушы озын матур көйләр һичкайчан да тынмасын. Һәм шушы матур ноктада әйдәгез әле бергәләшеп, уйнагыз гармуннар дип әйтик әле. Уйнагыз гармуннар! Октаныш гармунчылары белән танышуыбызны без киләсе атнада 12 июльдә дәвам иттерербез. Уйнагыз гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Бүгенгә шулар иде, без сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз.